Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecma'in emma ba'd. Biz Allah rahmeti bilen Şeyh Tariq el-Qahtani'nin Tevhid Qaidelerinin Faydaları degan kitabını devam etemiz. Hem bizning bugün 12. qaide ol şefaat bir Allah'nıqı gına. Hem bir kimde Allah'ın ruhsatinden başka bir kimge de şefaat kıla olmay. Tamam qabatlayım. Şefaat bir Allah'nıqı gına. Hem bir kimde Allah'ın ruhsatinden başka bir kimge de şefaat kıla olmay. Ne bu şundi qaide? Hem ne bu şefaat diyen söz indi ol köpkene şuшы yolgışkan kişiler, köpkene Allah'tan başka dua soragan kişiler alar aytırlar. Biz Allah'a ышанабыз, әмма дә ләкин biz günahlı, bizge менә кыямәт көндә шәфаәт кылсыннар өчен шушы безне пәйгамбәргәме, фәрештәләргәме, ниндидер изге әүлияләргәме барып аларга әйтәбез, Аллаһ каршында шәфаәт кылалы безнең өчен дип алардан сорыйбыз бит дип әйтәләр. Ягъни бу күрсәтеп тора, şəfaət diп алар шулай алданып, яисә şəfaət кенә без Аллаһ каршында алар сорасыннар дип, ягъни бу үзенә күрә бер хәйлә, шулай дип әйтеп, Аллаһка гына тиеш булган дуганы, Аллаһка гына тиешле булган сәҗдәне, Аллаһка гына тиешле булган курбанны алар менә шушы изгеләргә, шушы фәрештәләргә, яисә җиннәргә шулай чалып, шулай итеп, шушы Аллаһка тиешле булган гыйбадәтне башкаларга сарыф итәләр һәм шуның белән зур ширкка, зур Аллаһка тиңдәшлек китерә торган гөнаһка баталар. Бу әйткәнебезчә иң зур гөнаһ булып тора. Шуңа күрә бу бик мөһим. Һәм асылда Аллаһ biz менә аятлы курси укыйбыз бит инде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Кур'ан аятлы курси әйтә: "Мен заллази яшфау индаху илля биизнихи." Кемдә кем Аллаһ каршында şəfaət кыла ала ди, аның рөхсәтеннән башка ди. Ягъни асылда бер кем дә Аллаһ рөхсәт бирми икән. Син ул фәрештәдән сорыйсыңмы, җиннән сорыйсыңмы, нидер изгедән сорыйсыңмы? Аллаһ аңа рөхсәт бирми икән, ул сиңа шәфаәт кыла алмый. Шуңа күрә язып куйыгыз, шәфаәтнең шартлары бар. Шәфаәтнең бар 2 шарты. Беренчесе, Аллаһ Субханаһу ва Тааляның рөхсәте булырга тиеш шушы шәфаәт кылучыга. Аллаһ рөхсәт биргә тиеш. Аллаһ рөхсәт бирмичә бер кемдәген шушы шәфаәтне кыла башлый алмый. Бер кемдән хәтта Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмдәген Аллаһ Субханаһу ва Тааля рөхсәт биргәч кенә шушы шәфаәтне кыла ала башлый. Кыла. Икенче шарт ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля риза булуы, разый булуы, кемгә шәфаәт кылына. Кеше әгәрдәген ширк әһле икән, бик күп гөнаһлы икән, Аллаһ аны разый түгел. Аллаһ аны утка дип, ягъни кертергә дип мәсәлән язып куйган. Инде ул кешегә Аллаһ Субханаһу ва Тааля аңда разый түгел икән, шулай ук шәфаәт берничә файда китерә алмый. Менә монда Аллаһ Субханаһу ва Тааля Мудассир сүрәсендә әйтә: "Фама танфаухум шафаату шафиин" ди. Ягъни аларга, кафирләргә, шәфаәт кылучыларның шәфаәте булышмый берничектәген ди. Булыша алмас берничектәген. Шуңа күрә 2 шарт. Беренчесе ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля рөхсәте шәфаәт кыла торган кешегә, фәрештәгә, яисә шәһидләргә. Һәм икенче шарт ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля риза булуы, шушы шәфаәт кылына торган кешегә Аллаһ Субханаһу ва Тааляның белән разый булуы һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааляның ризалыгы. Менә бу шулай мөһим булып тора. Һәм шулай ук менә бу шәфаәт ул Аллаһныкы, менә шуны аңларга кирәк. Ул Аллаһныкы. Һәм шуңа күрә бер кем дә Аллаһ Субханаһу ва Тааляның әмрен уздырып, башка кешегә шәфаәт кыла ала башлый алмый. Ул барлык Аллаһ Субханаһу ва Тааляның кигенә. Шулай бу мөһим булып тора. Чөнки менә Мәдинәдә дәген бик күп ишетергә туры килә. Алар киләләр дәген: "Я Расулаллаһ, шәфаәтеңне безгә Аллаһ каршында шәфаәт кылырсың әле, шәфаәтеңне безгә бир әле, шәфаәт кыл әле безнең өчен" дип шулай кул күтәреп сорыйлар. Аллаһтан сорау юк. Бу менә бик шушы шөбһәтләрдән булып тора. Алар әйтәләр: "Рәсүл шәфаәт кылачакмы кыямәт көндә?" Без беләбез хәдис, Рәсүл кылачак шәфаәт. Әмма дә ләкин менә шушы 2 шарт булган кешеләргә генә, 2 шарт үтәлсә генә, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи шул вакытта гына шәфаәт кылалар. Шулай ук шәһидләр, шулай ук мәсәлән фәрештәләр, шулай ук башка шушы менә изгеләр, галимнәр шәфаәт кыла алалар. Әмма дә ләкин шушы 2 шарт булырга кирәк. Шушы 2 шартны үтәр өчен безгә нишәргә кирәк? Шушы менә тәүхидтән ныгырга кирәк. Шушы тәүхидне өйрәнергә кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризалыгын алырга кирәк.
Аллах Субханаху ва Тааля ашуын чыгара торган зур-зур гөнаһлардан тыелырга кирәк. Бирәк тә диннән чыгара торган гөнаһлардан. Шуңа күрә аны фақат өйрәнеп кенә була. Гыйлем алып өйрәнеп кенә була. Ул сиңа үзенә-үзе килми беренчектәген. Шуңа күрә бу шулай мөһим булып тора. Һәм безнең 13нче кагыйдә ул инде безнең бәйле бәрәкәт белән. 13нче кагыйдә бәйле бәрәкәт белән. Кагыйдә бәрәкәт шулай ук Аллаһныкы гына. Һәм ул бәрәкәт дәлил белән генә раслана. Каватлап китәм, бәрәкәт ул Аллаһныкы гына, һәм шушы бәрәкәт фақат дәлил белән генә раслана. Әгәр дә шушы бәрәкәткә дәлил юк икән, инде ул безнең шәригатьтә бәрәкәт дип саналмый. Инде аның беренчедәген бәрәкәте юк. Әмма нәрсә соң ул бәрәкәт? Күп кеше әйтә бәрәкәт дип, нәрсә соң ул бәрәкәт? Галимнәр аңлаталар, бәрәкәт ул хәерлекнең даимән килеп торуы. Ягъни хәерлекнең даими рәвештә килеп торуы, кешегә файда китерүе, шул бәрәкәт дип атала. Ягъни ул туктамый, һәм аннан файда гына аласың, хәерлек генә аласың, һәм ул даими рәвештә. Ягъни ул туктамый, һаман килеп тора, һаман хәерлек генә, бер начарлыксыз, бер нәрсәсез. Шуңа күрә кешеләр асылда шушы менә бәрәкәтне бик аласылары килә. Һәм нишләп менә бу китапта ул килгән? Күп кешеләр менә шунда хаталаналар. Ишетергә туры килергә мөмкин. Менә изге чишмә бар, шунда бәрәкәт бар. Яисә менә шу вакытта бәрәкәтле вакыт, әйдә шунда шу вакытта шуны эшләр эшлик. Мәсәлән, дүшәмбе көнне бәрәкәтле вакыт икән. Әйдә шул көнне мәсәлән урманга керик диләр. Яисә менә бу кабер бик бәрәкәтле. Менә шунда барып әйдәгез дуа кылыйк диләр, шу бәрәкәтле кабердән сорыйк дип әйтәләр. Моңа дәлилләр юк. Аңлыйсызмы? Дәлил юк, дәлил булмагач бу бәрәкәт итеп саналмый. Әмма безнең башкаларга дәлилләр бар. Шулай бит, ул Мәккә, Мәдинә шәһәрләре. Без беләбез, Мәккәгә Ибраһим галәйһиссәлам бәрәкәт сораган, Мәдинә шәһәренә Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва саллям бәрәкәт сораган. Зәмзәм суында бәрәкәт. Шулай Аллаһ Субханаһу ва Тааля Зәмзәм суында шуны бәрәкәт эшләгән, авырулардан шифага, хәтта аш булсаң ишеп шуны туклана торган иттереп, шушы эчәсе килүне бетерергә Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай бәрәкәт эшләгән анда. Һәм шулай мәсәлән вакытларда, иртәнге вакытта без беләбез шулай бәрәкәт. Ничек итеп шулай безнең хәдисләрдә килә. Ягъни буларга барсында даган шулай ук дәлил бар. Әмма кайсына дәлил юк. Изге чишмә булсын, изге кабер булсын. Ниндидер мәсәлән, монда Мәккә, Мәдинә җирләренә килеп ташлар җыйып китәләр. Бәрәкәтле җирләрдән ташлар алып кайтыйм, өебезгә бәрәкәт алып килсен дип. Менә бу дөресме, юкмы? Юк, шулай дөрес түгел, чөнки моңа дәлил юк. Һәм Рәсүл саллаллаһу алейһи ва саллям эшләмәгән. Шулай бит. Һәм менә Шейх Тарик Кахтани безгә дәрестә яңартып киткән иде, шушы менә бик мөһим әйтеп китергә кирәк. Менә хәтта Зәмзәм суы дагын кайбер кеше әйтә, Зәмзәм суы бәрәкәтле, Зәмзәм суында бәрәкәт, Зәмзәм суы миңа бәрәкәт бирә дип әйтеп куялар кайбер кешеләр. Авыруымнан мәсәлән Зәмзәм суын эчәм икән, бәрәкәт бирә дә Зәмзәм, мин шифаланам ди. Ягъни асылда бәрәкәт Аллаһныкы гына. Һәм Зәмзәм суына даган бәрәкәтне Аллаһ эшләгән. Шуңа күрә шушы бәрәкәтне бәлки Аллаһтан сораргадыр. Һәм Аллаһ теләп кенә шушы Зәмзәм суында бәрәкәт булган. Һәм Аллаһ теләмәсә, андай бер булмый иде беренчектәген. Шуңа күрә, әгәр без менә күбрәк Аллаһтан дуа итеп сорарга тиеш, я Аллаһ, безгә бәрәкәт бир дип, я Раббым, миңа шулай бердә бәрәкәт бир дип күбрәк сорарга тиешбез. Һәм аңларга тиешбез. Шушы бәрәкәтле җирләрне дигән, бәрәкәтле вакытлардан Аллаһ аларга бәрәкәт бирде. Алар үзеннән үзе түгел. Ягъни нишләп бу темага без керәбез? Чөнки без беләбез, Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва саллям дигән безнең бәрәкәтле иде. Һәм галимнәр әйтәләр, бәрәкәтле мәгънәви яктан, ягъни без аның артына ияреп, сөннәт нәрсәсен ияреп, нәрсә ул эшләгән шуны эшлибез икән, безгә вакытыбызда, тормышыбызда бәрәкәт килә, шулай бит. Һәм хисси дигән сүз, ягъни без аны тота алабыз, тоя алабыз. Ягъни аның чәчләреннән, мәсәлән, кайбер кешеләр аның чәчләрен җыялар иде, ул тәһарәт алган судан, ягъни шушы кулланалар иде, бәрәкәт иде. Ягъни хәтта Рәсүл сәлам мәсәлән сәфәргә чыкканда, Рәсүл сәлам ашарга ризык салып тора иде, һәм ул бетми, күбәеп кенә тора иде. Бу шулай бәрәкәт иде. Бу нәрсәгә китерә, менә әйтәләр, Рәсүл сәлам бәрәкәтле иде бит инде дип. Бәрәкәт булгач, ягъни ул әледән дә бәрәкәт дәвам итә дип. Һәм барып аның кабереннән сорыйлар, яисә кайберләре каберенә ышкыналар, яисә кайберләре Кәгъбәтуллага ышкыйлар, киемнәрен ышкыналар, шулай итеп сылыйлар, нитәләр, куллар белән тотыналар, битләренә сылыйлар, шуннан бәрәкәт килә дип. Юк, шушы бәрәкәт алыну даган, алу рәвеше дигән шулай ук дәлил булырга тиеш. Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай эшләдеме? Юкмы?
Рәсул сәлам ничек менә бу әйбердән бәрәкәт алды? Без беләбез, Умар радиллаһу анһудан шундый әсәр килә, ул әйтә, кара ташка карап. Кара таш та мин беләм ди, син үзең ди бер ничек тәгән файда даган зарар да китерә алмыйсың ди. Әмма мин күрдем ди, сине Рәсул сәлам үпкәнен ди. Һәм менә карагыз, ул ничек үбә, мин дә сине шулай ук үбәм ди. Шулай бит инде. Һәм мин беләм ди, яхшылыкны, хәерлекне Аллаһ бирә, менә сине үпкән сәбәпле ул сәбәп кенә. Әмма бәрәкәтне, хәйрлекне бирүче кем? Аллаһ кына. Һәм менә Рәсул сәлам ничек эшләгән? Менә шушы үбүне, мисал кара ташны. Умар дигән ди, мин шулай үбәм ди. Әмма башка эшләрне мин эшләмим ди. Һәм шулай Умар дигән вакытында шундый менә нәрсә тарала, була шундый агач, без беләбез, Рәсул сәлам вакытында шундый агач астында сахабалар Рәсул сәламгә бәйгать бирделәр, ягъни присяга бирделәр. Шу бер агач астында, һәм алар әйтәләр, агач астында присяга биргән, бәйгать биргән сахабалар дип, ягъни алар турында гел шулай әйтәләр. Һәм вакытлар үткәч, Умар дигән вакытында Умар дигән күрә башлады, кешеләр шушы агач астына бик утыра башладылар. Инде алар намаз да укымыянда, менә ничәптер шушы агач белән үбит инде, уйлап карасак, Рәсул шунда утырган, шунда сахабалардан бәйгать алган, шулай бит инде. Нинди теге кайбер кеше бәрәкәтле дип уйларга мөмкин, шунда утырган мөмкин, шунда дуга сораган мөмкин Аллаһтан, бәрәкәтле җирләр дип. Һәм шунда килеп утыра башлаганнар. Һәм моны Умар радиллаһу анһу сизеп ала даган, бара даган һәм әмер итә шушы агачны кисеп ташларга һәм тамырларын даган алып ташларга. Ягъни ул менә шушы менә ширкка бара торган сәбәпне юк итер өчен, шушы уйлап карасагыз, нинди зур агач, нинди ислам тарихына кергән агачны кисеп ташларга әмер итә. Ни өчен? Чөнки киләсе кавымнар шушы менә безнең бабайлар шунда утыралар иде. Менә безнең бабайлар шунда һаман Рәсул сәлам шунда бәйгать алган сахабалардан дип әйтәләр иде дип, ягъни шу киләчәктә шушы агачка гыйбадәт кылына башларга мөмкин. Шуңа күрә инде менә бу бәрәкәт дигән шушы тема бик мөһим. Һәм ул беләбез, ул Аллаһтан гына алына, һәм нинди рәвештә алына, аңа дәлил булырга тиеш, дәлил белән расланырга тиеш. Һәм ахырда шушы бәрәкәт темасын әйтеп китәргә кирәк. Рәсул саллаллаһу алейһи ва сәлламнан без әйттек, бәрәкәт алалар иде сахабалар. Чәченнән, аның тәһарәт алган судан, ягъни хәтта килә кулларына су чыга иде. Шулай бит сәфәрдә булганда су кирәк вакытта. Ашарга ризык биргәндә һаман ризык күбәеп кенә тора иде. Ничек без беләбез, Җабир радиллаһу анһу хадисендә Рәсул сәллам шушы менә нәрсәне казыганда, без Хандак сугышы дип әйтәбез. Хандак дигән сүз, ягъни зур иттереп шундый нәрсә казыйлар, чокыр казыйлар, бөтен Мәдинә тирәли, шунда мөшрикләр кермәсеннәр өчен. Һәм шул вакытта Җабир радиллаһу анһу чакыра Рәсул сәлламны ашарга, минди бер кечкенә генә кәҗә бар иде, шуны суйдым ди, һәм сине һәм берничә кешене чакырам дип Рәсул сәлламгә әйтте. Чөнки аларга бик авыр иде вакытта, чөнки шушы чокырны казыйлар, шу траншея дип әйтик, канава дип әйтик. Ягъни ул бик шушы атларда сикереп кермәс өчен бик авыр була, һәм кемдә кем монда күргәне бар. Монда Мәдинә җирлеге бездә кебек җир генә түгел, ташлы җир. Ягъни бик авыр казуы, һәм сахабалар бик арып бетәләр. Һәм шунда Җабир радиллаһу анһу чакыра Рәсул сәлламны. Әмма Рәсулебез саллаллаһу алейһи ва сәллям шу чакыруны ишеткәч, бөтен сахабаларны Җабир радиллаһу анһуның өенә чакыра. Җабир радиллаһу анһу анда хадисте әйтә, мин ди курыктым ди, анда бит кечкенә генә бер кәҗә ди. Ул ди бөтен кешегә ничек җитсен инде дип уйладым ди. Әмма Рәсул сәллам килгәч, шушы ризыкны өләшә башлагач, үзе салып биреп. Ягъни шушы ризык арта иде, бөтен кеше тукланып беттеләр, һәм хәтта артык та калды. Менә бу күрәсезме, бу Рәсул сәллам килгән бәрәкәт. Шуңа күрә менә бу хәзер менә ясыгыз уртага Рәсулебез саллаллаһу алейһи ва сәлламнән бәрәкәт. Ике төрле була. Беренчесе дөрес, икенчесе ялган. Ягъни ук итеп сызып, шулай язып куйсагыз, уңайлы була. Һәм шушы дөрес бәрәкәт шулай икегә бүленә. Беренчесе мәгънәви бәрәкәт. Мәгънәви бәрәкәт дигән сүз, ягъни Рәсулебез саллаллаһу алейһи ва сәлламның фигыльләренә ияреп, Рәсул сәллам кушканны эшләп, Рәсул сәллам тыйылганнан тыйылып, ягъни һәр вакытта Рәсул сәлламны әйткәнгә ияреп, ягъни аның сөннәтенә нык итеп ияреп, яшәсә кеше тормышында бәрәкәт була. Бу һичшиксез кеше монда шикләнергә тиеш түгел. Әгәр дә кеше һәр вакыт Рәсулебез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткәнчә эшли икән, Рәсул сәллам тыйган әйбердән тыйыла икән, ялганманда, начар сүзләрдәнме, белергә тиеш. Аңа ничек кенә шайтан котыртса да, начар булып тыйылса да, һәр вакыт һичшиксез бәрәкәт киләчәк иншаллаһ. Һәм икенчесе шу дөрес бәрәкәттән ул хисси.
Ягъни Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям тәненнән алына торган шушы бәрәкәтләр, чәче булсын, маңгай тире булсын, төкреге булсын, каны булсын, яисә башка әйберләре, ягъни барысындагы булар ул исән вакытта бәрәкәт алырга яраган. Ягъни ул исән вакытта бәрәкәт алу ярый иде, куллану ярый иде, һәм шуннан да ул әйберләр бәрәкәт китерәләр иде. Аңа Аллаһ субханаһу ва тааля шулай итеп бәрәкәт, ягъни бәрәкәтле итеп кылган. Әмма дә ләкин хәзерге вакытта кайбер җирдә күргәнегез дә бардыр. Бу Рәсүл чәче диләр, киеме диләр, чапаны диләр, монысының тәһарәт алган суы диләр. Шундый сүзләр әйтәләр, әмма асылда хәзерге вакытта бер нинди дәлил дә юк. Шушы Рәсүл саллаллаһу алейхи ва саллям чәче икәнлегенә, маңгай тире икәнлегенә, киеме икәнлегенә, аның чапаны икәнлегенә, таягы икәнлегенә галимнәр әйтәләр, бер ни дәлил дә юк. Һәм хәтта кеше килеп әйтсә дә, бу менә Рәсүл саллаллаһу чәче булырга мөмкин. Әйдә шуннан бәрәкәт алыйк дип әйтсәк, асылда безнең шик бар икән, бу аныкы түгел микән? Без аны калдырырга тиешбез. Шуңа күрә Рәсүл саллаллаһу үлгәч инде бу әйберләрне куллану ярамый, алардан бәрәкәт алу ярамый. Һәм ялган бәрәкәткә керәбез. Ялган бәрәкәт, инде менә бу дөрес бәрәкәткә каршы килгән бөтен бәрәкәт шушы ялганга керә. Шуңа язып куйсагыз да була. Ягъни менә шушы дөрес бәрәкәт дип без яздык бит. Нәрсә шуңа каршы килә, шушы әйберләр инде барсы дагы ялганга керә. Ягъни ниндидер үлгән кешеләрме, ниндидер изге вакытлармы, ниндидер изге чишмәләрме, ниндидер изге каберләрме, ниндидер бәрәкәтле, ниндидер сулар дип әйтәләрме, булар барсы дагы дәлил юк икән, ягъни барсы да калына. Шулай язып куйыгыз ялган шу астында. Дәлилсез барлык бәрәкәт алу чыганаклары шуңа керә дип. Ягъни дәлиле юк икән, инде бу әйбердән бәрәкәт алу ярамый. Һәм хәтта бәрәкәтле әйбердән дәгән шулай ук дөрес түгел рәвештә алына икән, ялган рәвештә, шулай ук аның бәрәкәте булмый. Һәм асылда тагын әйтеп китәм, шушы бәрәкәт Аллаһныкы гына. Һәм без Аллаһтан бәрәкәт сорарга тиешбез. Һәм һәр вакытта сорап торырга тиешбез. Аллаһ тили икән, син көтмәгән җирдә дәгән, шуннан бәрәкәт булачак. Шуңа күрә ул бәрәкәт Аллаһныкы гына һәм Аллаһтан соралырга тиеш. Һәм безнең 4нче кагыйдә ул тәвәккәллек белән бәйле. Без тәвәккәллек турында әйтеп киткән инде алдыңгы дәресләрдә. Әмма шулай язып куйыгыз, тәвәккәллек ул Аллаһ субханаһу ва таалагә генә багышланырга тиешле гыйбадәт. Тәвәккәллек ул Аллаһ субханаһу ва таалагә генә багышланырга тиешле гыйбадәт. Ягъни иншалла Аллаһ Кур'ан кәримәдә ва галаллаһи фатаваккалу ин кунтум муъминин ди. Бер Аллаһка гына тәвәккәл кылыгыз ди. Әгәр дәгән сез ди чын мөэминнәр икән ди. Әл-Маида сүрәсе Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни бу шулай ук гыйбадәт булып тора. Гыйбадәтне Аллаһтан башка кемгәдер багышлау, кемгәдер тәвәккәл кыла икән кеше, шулай ук иң зур гынаһлардан булып тора. Һәм тәвәккәл без алдыңгы дәрестә әйтеп киттек, шулай ук иң көчле кеше, ничек Ибн Кайим әйтә, Ибн Кәсир әйтә, иң көчле кеше шул кеше ди, кемдә кем Аллаһка иң күбе тәвәккәл кыла ди. Тәвәккәл нәрсә инде ул? Ягъни син бөтенләй Аллаһка тапшырасың бу эшне. Әйе, бәлки син ул дөрес түгел кебек уйланыладыр. Син уйлыйсыңдыр, бәлки ул уңышлы булмас дип уйлыйсыңдыр. Син шигең бардыр. Әмма син беләсең, безнең шәригатьтә шулай эшләү кирәк. Безнең шәригатьтә Коръән сөннәт буенча шулай эшләргә кирәк. Булды, син инде хәзер уйлама, ал я Раббым, сиңа тәвәккәл кылам дисең. Я Раббым, шушы эшемне башлыйм, риясыз, рибасыз, берни харам акчасыз, сиңа тапшырып башлыйм дисең. Яисә нидер эштә кешеләр күрәсең, анда акча биргә кирәк, булай эшләргә кирәк, гөнаһ эшләргә кирәк, ипотека алырга кирәк процент белән. Син әйтәсең, я Раббым, ипотека да алмыйм, кредит та алмыйм, суды да алмыйм, чөнки ул харам әйбер, сиңа тапшырам. Хәерлеге белән я Раббым, сиңа тапшырам. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааладан хәерлене көтәсең, тәвәккәл кыласың, һәм иншалла Аллаһ Субханаһу ва Таала сиңа яхшырак өйдәген насыйп итәргә мөмкин, әгәр дә кеше чыннан да Аллаһка тәвәккәл кылсалар. Һәм шулай монда хадис килә, шулай Рәсүл саллаллаһу алейхи әйтә, әгәр дә сез чын тәвәккәл кылган булсагыз ди, Аллаһ Субханаһу ва Таала сезне һәр вакыт ашатып торыр иде ди, ничек итеп кошларны ди ашата ди. Менә карап карагыз, сыерчыкларны, хәзерге менә кыш көне карагыз, песнәкләрне, чыпчыкларны, аларны Аллаһ Субханаһу ва Таала кыш көндә ашата. Алар ди иртә белән турып китәләр ди, аларның карыннары аш ди, эшләре буш ди. Әмма кич белән инде алар тулы корсаклар белән кайталар ди. Һәм үзләренең балаларына ризык алып кайталар ди. Менә булар инде Аллаһка чын тәвәккәл итүче кышлар ди. Шулай итеп безгә Рәсүл саллаллаһу алейхи шундый менә мисал китергән.
Без шу мисалга карап, карагыз, алар холодильниклары да юк, аларның базлары да юк, аларның ашарга терлекләре дә юк, хайваннары да юк. Йомыркаларда алып кермиләр алар тавыклардан, шулай бит. Аларның ашарларына бернди шкафлары да юк саклап торырга. Әмма алар бер Аллаһка тәвәккәл кылалар һәм карагыз, Аллаһ Субханаһу ва тааля бер кайчанда аш калдырмый һәм Аллаһ Субханаһу ва тааля инде ашатып тора. Әмма шулай инде галимнәр аңлаталар, кайчан соң тәвәккәллек дөрес була. Тәвәккәллек дөрес булыр өчен ике шарт кирәк. Тәвәккәллек шул вакытта дөрес була, шушы менә ике шарт белән. Беренчесе, ул Аллаһка син тапшырырга тиешсең. Аллаһка гына тәвәккәл кылырга тиешсең. Аллаһка гына шушы эшне ихластан тапшырырга тиешсең. Һәм икенче шарт, ул дөрес сәбәпләр кылу кирәк. Менә бу шулай мөһим, монда бик күп кеше ялгыша. Дөрес сәбәпләр кылу шулай шарт булып тора дөрес тәвәккәллекнең. Кайбер кеше әйтә, менә мин Аллаһка тәвәккәл кылдым ди, Аллаһ миңа ризык бирер әле ди. Өйдә ята, йоклап. Миңа акча килер, Аллаһ та мине калдырмас әле ди. Аш дип. Юк, дөрес түгел, бу ярамый. Син, мәсәлән, берәнди дөрес сәбәпләр эшлисең, урманга барып утын алып кайтасың, шу утынны сатасың, яисә башка эшкә барасың, эшкә чыгасың. Әмма бу эш хәерле буламы, бу эштә бәрәкәт буламы, күп итеп акча киләме, юкмы, син Аллаһка тапшырдың. Син хәләл юл белән эшлисең һәм Аллаһка тапшырдың. Шуңа күрә бу дөрес сәбәпләр алуда, дөрес сәбәпләр кылуда инде шулай үз эчендә ике шарт бар, ягъни хәләл булырга тиеш һәм дөрес сәбәп булырга тиеш, аның белән бәйле булырга тиеш. Ягъни шушы менә Аллаһка тапшырдым да бер нәрсә эшләйм дигән сүз шулай дөрес түгел. Безнең хәзер 15нче кагыйдә, 15нче кагыйдәгә керәбез. Ул зур ширккә китерә торган сәбәпләр. Зур ширккә китерә торган сәбәпләр ул 4 безнең зур сәбәпләр булып тора. Ягъни әйтеп китерә кирәк, менә без тәүхид турында сөйлибез. Шулай бит, кайбер кешеләр инде күп сөйләдек инде. Инде һаман шул тәүхид турында һаман сөйлибез, ширк турында сөйлибез. Асылда бездә ул әйбер хәтта кылынмый дип әйтәләр кайбер кешеләр. Әйе, беренче әйтеп китерә кирәк, әлхәмдүлиллаһ, Аллаһның рәхмәте белән татарларда зур ширк, әлхәмдүлиллаһ, ягъни юк дисәң дәгән була. Әлхәмдүлиллаһ, һәм моны әйтәләр, әлхәмдүлиллаһ, безнең татар галимнәренең бу әсәрләре дип. Шихабеддин Марҗани, Ризаэддин Фәхреддин, Курсавый, 30 имәниләр, алар барысы даган, ягъни шушы галимҗан бару диләр. Асылда алар барса шул зур ширктан тыя торган булганнар. Шушы зур ширк тыелыр өчен, бетсен өчен һәм киләчәктә дә булмас өчен аның турында гыйлем алу кирәк. Гыйлем алу кирәк һәм без беләбез, Коръән Ибн Кайим әйтә торган булган, Коръән ул тулысынча тәүхид белән генә бәйле. Һәр вакытта тәүхидкә чакыра. Шуңа күрә менә әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ рәхмәте белән безнең Аллаһ Субханаһу ва тааля шушы менә зур галимнәр биргән, татар галимнәре, алар һәр вакытта дөреслеккә, хаклыкка чакырганнар, әлхәмдүлиллаһ. Һәм менә шушы зур ширккә китерә торган без сәбәпләрне белергә тиешбез. Зур ширккә китерә торган шушы менә сәбәпләр, әгәр дә кеше алардан тыелмый икән, үзе дә зур ширккә батырга мөмкин һәм батырга мөмкин аның киләчәк буыны. Ни өчен? Чөнки әйтә безнең әтияни исламда көчлеләр иде, әмма ул әйберләр турында бер дә сөйләмәделәр, ширк турында сөйләмәделәр. Димәк, әгәр дә бик куркыныч булса, безне аннан тыерлар дип әйтергә мөмкиннәр. Шулай бит. Шуңа күрә менә бу кагыйдәне башлаганчы шундый хәдис әйтеп китәсем килә. Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, иң яхшы кешеләр ди Аллаһ каршында кешеләргә иң файдалы булган кешеләр. Иң күп файда китерә торган кешеләр. Менә карасак, әгәр дә бер кеше аш икән, кешегә дә килеп ашата икән, киендерә икән, ул бит аңа файда китерә, шулай бит. Әмма галимнәр әйтәләр, иң яхшы файда, менә бу җир йөзендә хәзер кем кеше эшли ала, иң зур файда ул тәүхидне тарату һәм ширкне бетерү. Ягъни шушы тәүхидне таратып, Аллаһның динен, дөрес динен таратып һәм ширкне, шушы менә тәүхидне юкка чыгара торган зур гунахны бетерү. Бу диләр галимнәр иң зур кешегә файда китерә торган файда. Һәм ничек Аллаһның Коръән кәлимә әйтә: "Ва ман ахсану кауlan мимман да'a ила Аллаһи ва амила салиха." Кемдә кем яхшы булырга мөмкин, кемдә кем бер Аллаһка чакыра. Сүзе белән, гамәле белән. Кемдә кем аннан да яхшырак кешеләр була алмый.
Ve amile saliha hem şulay izgi gameller işli. Çakırıp kına tugul, uzi degen izgi gamel işlerge tiyir. Bilen bu kişiden degen yakşak kişi yoktu. Şuna göre mine şuşu biz bu fırsatını kullanırga tiyişmiz. Ekrengine matur ittirip, yakşı ittirip, şuşu davetinin asılları bilen dige kışkırıp, erleşip, bahasleşip tugul. Eğer kişi sine bahasleşe başlayken kaldırıptır onu. Kaldırıptır. O kişi tınışlangaç, dağın matur itken devam et. Hem asılda kişi eğer de sine şunda bir işteyken, asılda uzi sine gelip nasihat sırarga mümkün. Şul vakitta dağın tevhid turuna söylerge mümkünsin. Ekrengine. Şuna göre bunun 5. kagideni yazıp ötük. Zor şirke kitire turgan sebepler. Alar dürtüv bizden. Zor şirke kitirücü sebepler. Yani eğer de kişi şularını işleyken asılda uzi batırgan mümkün hem gelecek buğunda kişiler batırgan mümkün. Birincisi anın küçük şirk. Küçük şirk. Ne biz aytip gittik. Tatarlarda elhamdülillah rahmeti bilen zor şirk alay taralmagan. Yani kabirlerden sıravlar yok. Kurbanlar ziratlarga barıp çalular yok elhamdülillah rahmeti bilen. Emme de lakin küçük şirk tulgan. Küçük şirk bik kup. Küçük şirk ol bik korkunç. Hatta ol bid'atlerden degen zor günahlardan da korkunçra. Nişlep? Çünkü ol şuşu mine Allah subhanahu wa ta'ala'nın şulay yok ana iman kitiru tevhidin yani kamilligin buza turgan amel bulup dura. Hem kimde mine şu küçük şirkni işli Allah saqlasın indi ol şulay yok Allah subhanahu wa ta'ala'nın olşuğun çıgara hem biz ahırda yazıp getiribiz neticelerin nersege ol getire. Şuna yazığız. Birincisi küçük şirk dedik. İkincisi bid'at. Şulay zor şirkka giderken sebepler. Bid'at nerse o bid'at? Yani o İslam dininde bulmagan nidir ameller işlev. Gıbedet o. Kişi gıbedet işli yani. Onun için kubidi ecir buladı veli. Ama o asılda şu zor şirkka giderücü sebeplerden bulup dura. Üçüncüsü zor günah. Hem dörtüncüsü kişi günah. Hem asılda mine şulay bunun astına yazıp koyuyoruz. Her bir kişi günah zor günahka getire. Hem her bir zor günah kişi haman işlep durayken o kaçına bulsa bid'atga getire. Hem her bir bid'at eğer de o haman kılınayken o kişi şirkka getire. Hem kişi şirk haman kılınayken indi o zor şirkka getire. Yani kişi şirk işleyken asılda günlerden bir günü indi zor şirkka dağın batırgan mümkün. Hem kimde aytır mümkün mani delil var soňda asılda Nuh aleyhisselam'nın kavmin turunda şuşu mine alimler getireler şuşu qagideni kimde kim Nuh aleyhisselam vaqtında biz bilemiz 5 izgi Allah'tan gıybet qatran kişiler yaşatıran bulalar. Hem asılda aytırlar alar bir günde öleler dip. Bir günde öleler hem kişilerge şunday ağır hal bula. Niçe günde mine biz alarga qari idik. Alar bilen şu muamelat qılay şunday rahat idiler. Allah'a gıybet qılar, Allah'a çaqıralar idi. Hem bir günde 5'isi de öldüler. Hem 5'isi de öldüler degin bular. Hem kişiler şular alar ziratlarına barıp alarını baştan şunu ziratlara kumdiler. Hem kişi günahtan gına başladılar. Şuşu ziratga köp kile başladılar. Şuşu ziratlarga köp kile başladılar. Köp ittirip çünkü müqaragı şunu izgi kişiler idi. Şunu kişilerge qıgıl dawat nasihat yasılar idi. Hamlar öldüler hem kişi şirkten başladılar. Şuşu ziratlarga yürüy başladılar. Anları soň zor günahka gittiler. Nişediler? Alarga şunda alarның kabirlerine zor taşlar koyup çıktılar. Yani taşlar gına koydular. Yani onda suret de yok, nerse de yok. Prosta kabir taşları, zor kabir taşları koydular. Hem köp ittirip indi yürüy başladılar. Hem hatta aytdiler şunda oturatan orunduqlar koydular. Kişiler şunda kelip otursunlar üçün dep. Yani indi bular zor günah işley başladılar. Şolay bit, zor günah. Anları soň indi kişiler şunda kelip Allah'tan dua soray başladılar. Aytdiler mine şuşu kabirler yanında Allah subhanahu taala yaxşırak duanı kabul etedi. Hem aytdiler ya Rabbim biz şuşu izgiler üçün şuşu izgiler izgi bulgan üçün senden dua soraybız dep şu ayttirip şunday bid'at amel işley başladılar. Yani alar oylap qarasaň Allah'tan soraylar. Yani Allah subhanahu taala şu duanı soraylar. Emme de lakin alar şuşu mine izgiler yanındagına şuşu dua kabul bula dep, yani şunun bilen bid'at amelge kirdiler. Çünkü onlar Allah'tan soraylar, şulay bit. Emme de lakin indi bu şuşu Allah karşında kabul etilmey turan amel bolup dura. Emme ondan soň indi alar meselen alarning isimleri bilen ant ite başladılar. Indi bu küçük şirk, yani alarning kötere başladılar. Indi alar yanında hazır kelip indi tagında zorrak alarning indi sınların yasadılar. Alarning sınların yasap koydular. Indi
шушы кече ширктан инде алар зур ширкка әйләнделәр. Ягъни инде турыдан туры алардан сорый башладылар. Безне коткарыгыз, безгә яңгыр бирегез, безне шушы җәннәткә кертегез, җәһәннәмнән саклагыз дип шунда алардан сорый башладылар. Шуңа галимнәр әйтәләр, шайтан бер кайчан да килеп, әйдә ширк кылыгыз дип әйтми, аларга сәҗдә кылыгыз дип әйтми, әмма әкрен-әкрен шу этап иттереп, шайтып кешеләрне алдалый башлый. Шуңа күрә менә бу бик мөһим һәм буларны һәрберсен белергә кирәк. Һәм монда менә кайбер галимнәр әйтеп торалар, шулардан менә бидгат булып тора, шушы каберләргә зиярат кылу, ягъни күп иттереп, һәм аларга мәсәлән әзерләнеп, именно шулар өчен генә, ниндидер каберләргә барыр өчен генә сәфәргә әзерләнеп шулай чыгу. Һәм шулай ук алар янында мәсәлән Аллаһтан дуга сорау, шулай бидгат була. Һәм кеше ширк булып тора әйткәнемчә, аларның исемнәре белән ант итү, мәсәлән шушы нәрсәләрнең белән ант итү. Һәм шулай ук ниндидер бүтиләр, талисманнар асып, ягъни менә шушы кавым килеп аларга шушы ниндидер бүтиләр, талисманнар аларга ышкып, сылап, үзләренә асып йөриләр иде, шулар безне саклый, нитә дип. Шулай менә бу талисманнар, нәрсәләр шулай ук керә нәрсәгә? Кече ширкка. Әгәр әйтәләр икән, шушы талисман илгән аркасында Аллаһ безне саклый дип әйтә икән, инде бу шулай ук ширк була. Менә карагыз, менә шушы бик куркыныч булып тора. Шуңа күрә язып китегез аска зур ширкның нәтиҗәләре нинди һәм кече ширк нәтиҗәләре нинди. Зур ширк нәтиҗәләре беренчесе, кемдә кем зур ширк кыла, ул мәңгелек җәһәннәмгә керәчәк. Ул һичшиксез инде мәңгелек җәһәннәмгә керә. 100 елга түгел, 200 елга түгел, 1000 елга түгел, мәңгелек җәһәннәмгә керә. Кече ширк кылган кеше инде ул җәһәннәмгә керәчәк шулай ук. Әгәрдән ул дөньяда тәүбә сүлеп китә икән, шулай җәһәннәмгә керәчәк, әмма инде мәңгегә түгел. Менә бу кече ширкның куркынычлыгы. Кемдә кем анда карап силәргә ышана, хөрәфәтләргә ышана, кемдә кем талисманнар тагып йөри, бүтиләр тагып йөри, алар мине саклый дип, яисә шундый сүзләр әйтә, Аллаһтан башка нәрсә белән ант итә, ниндидер изге чишмәләр безгә булыша дип шуларга ышанып йөри, ниндидер әйберләр миңа ниндидер нәрсә ясарга мөмкин, йогынты ясарга мөмкин дип әйтә икән, инде нәү кеше ширк була. Һәм кеше әгәр үлә икән кыямәт көндә, ничек дидек? Аллаһ Тәгалә һичшиксез аны җәһәннәмгә кертәчәк. Кеше ширк эшләгәнгә дәгән, зур хөрәфәт булганга күрә дәгән. Әмма галим әйтәләр, мәңгелек түгел. Әмма кем белгән күпме янасын? 1000 елмы, 2000 елмы, 10000 елмы, 100000 елмы? Без белмибез, шуңа күрә бу куркыныч. Икенчедән, зур ширк бөтен изге гамәлләрне юкка чыгара. Менә кеше әйткәнебезчә, 70 ел буе намаз укыган, 70 ел буе ураза тоткан, 70 ел буе закат биргән, садака биргән, яхшы булган, әмма елга бер тапкыр гына нидер изге кабергә барып сәҗдә кыла торган булган. Яисә сихерчегә барып ышана торган булган икән сүзләренә. Менә шушы 70 ел булган уразасы, намазы, закаты, садакасы, хаҗы бөтенесе юкка чыгалар. Аллаһ каршында бер нидәгән файда китермәячәк. Шуңа бу бик куркыныч. Әмма кече ширк изге гамәлләрне юкка чыгармый. Әмма юкка чыгармый дигән сүз булгач, инде ул эшләргә ярый дигән сүз түгел. Ягъни хәтта кеше җәннәткә кергәч тәген аңа шундый клеймо кебек шундый бер ябыштырып куялар. Бу кеше җәһәннәмдә булган дип. Ягъни асылда шулай ук җәһәннәм, ягъни уты бик куркыныч. Шуны аңларга кирәк. Өченчедән, зур ширк ул Аллаһ каршында иң зур гынах булып санала. Зур ширк иң зур гынах булып санала. Һәм кече ширк шушы ширктан соң икенче урында бара. Язып куйсагыз була, икенче урында булган иң зур гынах булып тора. Ягъни карагыз, зина да түгел, аракы эчү дә түгел. Һәм кайбер кеше менә әйтә бит, кеше аракы эчә, аракысын ташласын инде ул дип, яисә башка гынахларны урлау дип әйтә, зина дип әйтә, башка кеше үтерү дип әйтә. Хәтта менә шулар дагын карап карасак, кече ширк аларга караганда куркынычрак. Кемдә кем карап сигә ышанамы? Чөнки или ниндидер хөрәфәтләргә ышанамы? Буш көянтәме? Пычак төшеп киткәнме? Шуңа куркып яшиме хәзер? Анда күгәрчен күргәнме? Тышкан күргәнме? Буш чиләк күргәнме? Бөтенесеннән куркып яши. Ни өчен? Чөнки кече ширкта дагын Аллаһ Субхану ва Тааля хакы бузыла. Аллаһ Субхану ва Тааля тиешле куркуны алар Аллаһтан куркалар. Һәм Аллаһка тиешле генә булган гыйбадәтне ниндер башка әйберләргә багышлыйлар. Шуңа күрә бу шулай аңларга кирәк. Кече ширк зур ширктан соң икенче урында булган зур гынах булып тора. Ягъни
бидгатка караганда дагы, зур гунахка караганда да, кичи гунахка караганда дагы куркынычрак. Ягъни шуның кадәр менә кеше моңа бик игътибар бирсә иде, моңа бик күп, ягъни аңласа иде кичи гунахны, шушы кичи ширкның куркыныч икәнлеген. Һәм асылда әйтеп китик, менә шушы без санап киткән зур ширкка китә торган сәбәпләр, кичи ширк булсын, бидгат булсын, зур гунах булсын, кичи гунах булсын, кеше әгәр дә аларны калдырмый икән, кеше һәр даим аларны эшли икән, аның тәүхиде камил түгел. Ягъни язып куйыгыз. Тәүхиде камил түгел, ягъни кешенең димәк үзгәртергә кирәк, шушы әйберләрдән арынырга кирәк, шу сәбәпләрне бетергә кирәк. Шул вакытта гына кешенең тәүхиде камил була. Һәм ахырда шундый дуга өйрәтәсем килә. Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы дуганы бик күп еш әйтә торган булган. Аллаһумма инни а'уду бика ан ушрика бика ва ана а'лам ва астагфирука лима ла а'лам. Ягъни я Раббым, мин сиңа сыйынам, әгәр дәген мин белеп ширк сүзләр әйттем икән, ширк гамәлләре кылдым икән белә торып, һәм гафу итүңне телим, әгәр дәген мин белмичә буларны әйттем икән, ягъни белмичә әйттем икән, ялгыш әйттем икән, шулай гафу ит мине дип, шушы менә Рәсүл саллаллаһу шу дуганы еш кыла торган булган. Шуңа күрә бу өйрәнергә тиешле дугалар. Әгәр дә кешенең сүзеннән китте икән, ягъни кайбер кеше әйтә безгә, телебезгә сиңгән инде улай бер дип, ягъни бетергә кирәк моны, һәм шул дуганы ешрак әйтергә кирәк. Аллаһ Субхаһу ва тааля безне гафу итсен өчен, Аллаһ Субхаһу ва тааля безне шушы ширктан ерак итсен өчен, зур ширктан һәм кичи ширктан. Әйткәнебезчә, кичи ширк ул бик куркыныч гөнаһлардан булып тора, зур ширктан соң икенче урында тора. Һәм аннан соң килә бидгат, шулай бидгат гамәлләрне шулай бетергә кирәк. Аннан соң зур гөнаһларны. Һәм менә бу дуганы дагы еш әйтергә кирәк, шушы менә ширктан бөтенләй арынны бетергә. Аллаһ Субхаһу ва тааля безнең шушы гыйлем алуны ихластан кылсын, аның ризалыгы өчен кылырга насыйп әйләсен. Һәм шушы алган гыйлем белән гамәл кылып, үзебезгә һәм башкаларга файда китергә насыйп әйләсен. Һәм безнең хата кимчелекләребез китсә, шушы дәгъвәттә һәм шушы гыйлем алуда Аллаһ Субхаһу безне гафу итсен, һәм безне шушы зур ширктан, кичи ширктан, бидгаттан, зур гөнаһлардан, кичи гөнаһлардан Аллаһ Субхаһу безне арындырсын, һәм безгә нык итеп тәүхидкә тотынырга, сүннәткә тотынырга Аллаһ Субхаһу җиңеллек насыйп әйләсен. Һәм безнең җирлегебезне һәр вакытта да туры юлда, дөрес юлда яшәргә Аллаһ Субхаһу безгә насыйп әйләсен. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.